Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. 5 Түбән Камалыга дәрәҗәле исем бирелде. Шәһәр һәм район советларының уртак утырышында тагын нинди мөһим мәсьәләләр каралды? Яңа мемориал, СВО геройларына куелачак һәйкәлнең тулы зурлыктагы макеты тәкъдим ителде. Автомобиль баганага бәрелеп түбәсенә әйләнгән, җитди юл транспорт һәлакәтен эшкәлекләре. Үзенчәлекле һәм кабатланмас фольклор мирас. Крәшен мәдәнияте фестивале узды. Акчалата бүләк оту мөмкинлеге. Түбән Кама яшүсмерләрен мобиль уенда катнашырга чакыралар. Түбән Каманың мактаулы гражданины исеменә 5 шәһәрдәш лаек булды. Тиешле карар Ратмир Биләев катнашында узган шәһәр һәм район советларының уртак утырышында кабул ителде. Бүләкләрне лаеклыларга 15 августта шәһәрнең 60 еллыгына багышланган тантанада тапшырачаклар. Киңәшмәдә тагын нинди мөһим мәсьәләләр күтәрелде? Хәбәрчебез сөйләр. Это знак круглой формы в центре герб Нижнекамского муниципального района. По краям надпись «Почетный гражданин» на 2 государственных языках. Түбән Каманың мактаулы гражданины исеме документ белән генә түгел, күкрәк билгесе белән дә ныгытылачак. Аның эскизы инде расланган. Бу хакта шәһәр һәм район советларының уртак утырышында хәбәр иттеләр. Быел дәрәҗәле бүләк 5 якташыбызга биреләчәк. Булар Флюр Гайнымөхәммәтов, Валерий Дорошкин, Илгиз Сәләхов, Борис Чигарьков һәм Әнәс Миңнәхмәтов. Әлеге карар депутатлар тарафыннан бер тавыштан кабул ителде. Прошу проголосовать за 4 кандидатуры вышеуказанные. Кто за? Против? Воздержался? Единогласно. Давайте поздравим наших заслуженных людей. Вручение нашим уважаемым ветеранам от всех нас, от депутатского корпуса, от всех жителей, со словами благодарности мы планируем на торжественном мероприятии, посвященное 60-летию города, 15 августа текущего года. Көн кадагына куелган тагын бер мөһим мәсьәлә район бюджеты. Ул республика субсидияләре хисабына 52 миллион сумга артачак. Шуларның 51 миллионы үзара салым программасын гамәлгә ашыруга юнәлдереләчәк. 426 мең сум югары нәтиҗәләргә ирешкән тренер-укытучыларга түләү өчен каралган. Утырышта ябылган балалар бакчаларының алдагы язмышы да каралды. Бесхозяйственности в работе быть не должно, мы все содержим, охраняем, убираем. Муниципаль объектларны сакларга һәм тәртиптә тотарга кирәк. Шәһәрнең үсеш планы нигезендә алдагы 10 елга аларның киләчәге билгеләнәчәк. Бу сорауны шәһәр прокуроры да игътибар белән күзәтә. Без аның белән бу хакта даими фикер алышабыз. Объектларны барлап, инвентаризация үткәреп, алга таба алар белән ни эшләргә кирәклеге хәл ителәчәк, ди Ратмир Биләев. Сессиядә балалар һәм яшүсмерләрнең җәйге ялын оештыру сорауы да каралды. Депутатлар Алмаш, Камский Артек, Заря лагерьларында булдылар. Ура авылга проекты аерым билгеләп үтелде. Что особенно ценно вот именно в этом проекте? Бу проектның иң кыйммәтле ягы заманча алымнар ярдәмендә балалар туган телне һәм гырыф-гадәтләрне өйрәнә. Проект Марат Әхмәтов ярдәме белән тормышка ашырыла. Киләсе елда да районыбызда дәвам итүен теләр идек, дип белдерде Марина Камелина. Сессиядә берничә комиссия составына үзгәрешләр дә кертелде. Яңа вәкилләр сайланды. Шулай ук участок сайлау комиссияләре резерв составы да яңартылды. Альбина Валиева, Анжелика Степанова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Түбән Камада махсус хәрби операцияда катнашучылар һәм аның каһарманнары истәлегенә куелачак һәйкәлнең тулы зурлыктагы балчыктан ясалган моделен тәкъдим итү чарасы узды. Монументның проекты скульптор Артур Давыдов тарафыннан эшкәртелгән. Чарада сугыш хәрәкәтләре ветераннары, батырларча һәлак булган хәрби хезмәткәрләрнең туганнары, шулай ук төрле җәмәгать оешмалары вәкилләре катнашты. Барлык тәкъдимнәр һәйкәлне бронзадан коелганчы исәпкә алыначак. Яңа мемориал комплексы җиңү
монументы янында тарихи урынны тулыландырачак. Ул Стелла 2 сугышчы фигурасын һәм махсус хәрби операция барышында һәлак булган Түбән Кама егетләренең исемнәре язылган истәлек такталарын үз эченә алачак. Автомобиль боғанага бәрелеп, түбәсенә әйләнгән. Җитди юл транспорт хәрәкәте Химиклар проспектында урнашкан Лимаев исемендәге нефть химиясе һәм нефть эшкәртү көллияте тирәсендә килеп чыккан. Шаһитлар хәбәр итүенчә, автомобиль юл буендагы боғанага бәрелгән. Аннан соң транспорт чарасы түбәсенә әйләнгән. Вакыйга урынына дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре, ашыгыч медицина ярдәме бригадасы килеп җиткән. Шаһитлардан алынган беренче мәгълүматлар буенча автомобиль йөртүчесе исән калган. Юл транспорт хәрәкәте сәбәпләре ачыклана. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Үзенчәлекле һәм кабатланмас фольклор мирасын саклау, аны яшь буынга тапшыру максатыннан Гаилә паркында Керәшен мәдәнияте фестивале гөрләде. Быел ул 4нче тапкыр үткәрелде. Бер сәхнәдә Түбән Кама шәһәре һәм районы иҗат коллективлары белән бер рәттән күрше-тирә районнардан килгән ансамбльләр дә чыгыш ясады. Фестиваль кунаклары өчен түгәрәк уеннар, китап күргәзмәсе, шулай ук кыр чәчәкләреннән дивар бизәге ясау буенча осталык дәресләре оештырылды. Бәйрәмнең кайбер мизгелләрен бергәләп карыйк. Сәхнәгә Керәшен кызлары чыга, кулларында буыннарны бәйләүче милли сөлгеләр, өсләрендә тарих сулышын саклаган затлы киемнәр. Һәр бизәк, чигеш, чыңлаган тәнкә үзе бер ядкәр. Рая Петрованың образына 150 ел тирәсе, күлмәге, муенсасы, чабатасы әбисеннән калган. Бу хәзинәне кадерләп саклый. Киемнәрем үземә ошый инде, менә буларны яратам инде. Менә 25 ел мин бу киемнәр белән йөрим. Чабатама да 25 ел. Керәшен мәдәнияте фестивале 4нче тапкыр үткәрелә. Түбән Кама районы күләмендә генә башланып киткән бәйрәм хәзер республика күләмендә дан тота. Бер сәхнәдә җирле һәм күрше тирәдән килүче иҗат коллективлары һәм аерым җырчылар чыгыш ясый. Koya koya, eyde bari gurmanga, orman boyları obaga, orman suğu şebaga. Бик яратам үземнең җырларны, Керәшен җырларын, сөенәм Керәшен җырларының бетмәвенә, аларны гел тырышабыз инде, балалар да белеп калсыннар дип. Излибез, иске җырлар излибез, әби бабаларыбыз җырлаган җырларны изләргә тырышабыз. Элеккеге традицияләрне бөтенесен кабатлап, искә алып яшибез. Яшьләрне үзебезгә тартабыз. Алда да шулай булыр дип уйлыйбыз. Безнең авыллар, Керәшеннәр алга китсеннәр. Бәйрәм кунаклары өчен бай эчтәлекле программа әзерләнде. Милли уеннар, спорт ярышлары, тарихны сөйләүче китап күргәзмәсе. Теләге булган һәркем кыр чәчәкләреннән дивар бизәге ясау буенча осталык дәресләрендә катнашты. Быел бәйрәм тарихи датага, шәһәрнең 60 еллык юбилеена багышланды. Монда үзебезнең халыкның бөтен мәдәни байлыгы, җырлары, биюләре, кул эшләре, осталары, күргәзмәләре барысы да күренә, халык бик яратып килә. Безнең шаһитлыгына түгел монда бәйрәм үткәрү өчен Түбән Кама шәһәре үзе дә заманында Актүбә белән Шәбия дигән Керәшен авыллары урынында барлыкка килгән. Беренче сөйләүчеләр арасында Керәшеннәр күп булган. Фестивальнең төп максаты Түбән Камалыларны һәм шәһәр кунакларын Керәшен халкының мәдәнияте, гырыф-гадәтләре һәм көн күреше белән якыннан таныштыру. Татарстанда җәй программасы кысаларында узган бәйрәм дуслык һәм бердәмлек рухында үтте. Сәхнәдә җыр биюләр яңгырады, ә халык мәйдан тутырып биеде. Альбина Вәлиева, НТР яңалыклары. Уйна һәм от Түбән Кама яшүсмерләре Stand-off 2 уенында акчалата бүләк алу мөмкинлегенә ия. Беренчеләр хәрәкәте тарафыннан оештырыла торган турнирның сайлап алу этабы 14 августта үтәчәк. Ярышларга 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге яшьләр чакырыла.
Турнир командалар арасында 5-5 форматында оештырыла. Һәр раунд 40-60 минут дәвам итәчәк. Финалга бары тик 8 иң яхшы команда гына чыгып, җиңү өчен көрәшәчәк. Зур финал 15 августта беренчеләр йорты ачылу көнендә уздырылачак. Чара мәйданчыгында катнашучылар һәм тамашачылар өчен матчларны турдан-тур трансляцияләү, шулай ук төрле интерактив зоналар әзерләнәчәк. Әгәр сезгә яңалык ошаса яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтәм. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.